Социаль шелтерләрдә кешеләрдә төрле фикер уяткан тагын бер яңалык ул янәсе Казанның Заречье балалар үзәге биләмәләрендә йөрүче ач һәм ябык этләрнең фотолары. Имеш аларны ашатмыйлар, ашатам дисәң дә яннарына кереп булмавын яза халык. Бу хәбәр никадәр дөреслеккә туры килә соң, гомумән җинаять җаваплылыгына тартырдай мондый хәлләр республикада бар микән соң, моны алдагы сюжеттан белербез. Шылбырга бәйләнгән үзләре аш бик кызганыч балалар оешмасында шулай этләрне җәберлиләр. Сүз юк дип яза интернетта хәбәр авторы. Гәрчә ул куйган фотода бер генә эт күренсә дә. Менә ул урын, ике ояга бер эт йөри, фотодагысы түгел, ансы күренми. Ул арада сумкалар тоткан бер апа килеп чыкты, ризык алып килгән. Үтеп барганда күрдем дә шуннан бирле килеп йөрим. 6 ел инде. Яратам мин аларны. Собаки у нас не голодают. Балалар үзәгеннән дә чыктылар. Мохтар белән Лады кушаматлылар монда 14 ел тора икән инде. Хуҗасызлар, элегрәк автопаркны саклаганнар. Хәзер монда да камералар урнаштырганнар. Алайда куып чыгармыйбыз диләр. Мы не можем уже их выкинуть на улицу. Аларны урамга чыгарып җибәрә алмыйбыз бит инде. Тәрбиялибез, ашатабыз, приютларга шалтыратып карадык. Берсендә дә алмадылар. Урын юк диләр. Берсе авырый, аңа инде 13 яшь. Бу хәбәр таралганнан соң авырый дигәнен хайваннарны яклау оешмасыннан алып киткәннәр. Ладу мы забрали, сейчас мы в клинике 911 на УЗИ приехали. Этләрне ашаталар, суы, ризыклары бар. Икенчесе карлыктан аз ашый, тешләре дә юк инде. Авырый, бөерендә киста бар, эчке органнары ялкынсынган. Хәзер ул ветеринар хастаханәдә, аны дәвалыйлар. Чынлыкта этләрне ачлыктан интектермәүләре дә ачыкланды. Шулай да узып барышларның битараф булмавы яхшы. Йорт хайваннарына начар мөнәсәбәттә еш була торган күренеш. Быелның апрелендә Казанда исерек ир үз танышының мәчесенең муенын кисә, аннан стенага ыргыта, мәче үлә. Җинаять эше ачылды, ул хәзер судта карала, ирне һаман эзлиләр. Әле июль ахырында Яршаллыда эткә атканнар иде. Бу хәбәрне социаль шелтәргә куючылар моның беренче очрак булмавында язды. Хокук сакчыларына да мөрәҗәгать итәләр, эш ачылмый. Шәһәр прокуратурасы полициянең җинаять эшен ишмаска дигән карарын нигезсез дип тапты. Эш материаллары өстәмә тикшерү өчен аларга кире кайтарылды. Ведомство гаепләне ачыклау һәм аны җаваплылыкка тартуны таләп итә. Хәзерге вакытта тикшерү бара. 2 ел элек хайваннарга начар мөнәсәбәттә булучыларга карата законны катгыйландырдылар. 5 елга кадәр иректән мәхрүм итәргә дә мөмкиннәр. Гөлнас Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.